Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәләме Самара өлкәсе Кошкино районы Яңа Кармала авылына юллана. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Даниялова Фатыма Саид кызы каршылый. Бу матур гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше, кызлары Әлфия, Гөлия, кияве Али, аныгы Алсу кытлыйлар. Бар теләкләргә дә Хәйретдиновлар, Сулеймановлар, Газизуллиннар гаиләләре белән бик теләп кушылалар. 1956 елның 9 гыйнварында Ульяновск өлкәсе Зур Ширкли авылында дөньяга безнең иң газиз кешебез, яраткан әниебез аваз салган. Ул 5 бала арасыннан иң өлкәне булып туа. Өлкән, димәк, иң җитдисе һәм барысы арасыннан да тизрәк улыгайырга мәҗбүр булырга тиеш дигән сүз. Бу шулай булып та чыга. Әниебез бары 3нче сыйныфта укыган чагында әбиебез нык авырап китә һәм аны хастаханәгә операция ясарга салалар. Өйдәге булган бар эш тә әнинең җилкәләренә төшә. Ашарга да, кулда кер юарга да, өйдә пөхтәлек булдырырга да, хәтта ипи салырга да үзенә өйрәнергә туры килә. Әле бит үзеннән соң туган балаларны да карарга ярдәм итәргә тиеш була ул. Авыл мәктәбенең 8нче сыйныфын тәмамлап ул тимер юлга эшләргә китә. Юллар монтёры булып, ПМС 209 бүлекнең 3нче бүлегендә хезмәт юлын башлап җибәрә. Узакламый Рязань өлкәсенә Целинага да эшкә китә. 1976 елны Киевгә чыгып, Куйбышев өлкәсенең Кошкино районы Яңа Кармала авылына күчеп киләләр. Әниебез гомер барышында бер генә көндә эшсез тормады. Кайда хезмәт бар шунда барды дигәндәй. Завод конторада да, почтада да, сберкассада да, колхозда үлчәүче булып, склад җитәкчесе булып та эшләде. Әтиебез Шамил Равил улы белән безне 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Безнең әнкәй бик йомшак күңелле, игътибарлы, ягымлы кеше. Нинди генә эшкә алынса да аны чын күңелдән башкарып чыга белә. Бер кайчан да ул урынында тик кенә тормый. Яз һәм җәй аның бакчада үтә. Яшелчә һәм җиләк җимешләр үстереп, бер чүплексез матур бакча булдыра. Ә инде аның сыман бу дөньяда берәү дә пешерә алмый торгандыр. Аның бар пешергән ризыгы да иң тәмлесе була. Кадерлебез, безне кеше булсыннар дип үстергән йокысыз төннәрең, безгә кылган изгелекләрең өчен бүген синең алда баш иябез. Тәүлекнең кайсы гына вакытында кайтсак та, синең табының һәр чак әзер, йөзең ачык. Сердәшчебездә, төпле киңәшчебездә, авыр чакларда кышып юатучыбыз да син кадерләниебез. Йортыбыз күге һәр чак аяз, кояшлы. Аның нигезенә, һәр бер почмагына синең күңел сафлыгы, күркәмлеге сеңгән. Кайларга гына китсәк тә без туган йортыбызны сагынып, очып кайтабыз. Чөнки анда син безне сагынып китәсең. Рәхмәт сиңа, әниебез. Иман нуры тулган күңелеңә җан рәхәте, җан тынычлыгы табып, киләчәктә дә без балаларыңа хәер-фатихаңны биреп яшәсәң иде. Без бәхетле бүген, бик бәхетле. Әниебез бар үрнәк алырлык. Бу дөньяда яшәүләре җиңел түгел, бирсен Раббым көч һәм сабырлык. Куанычлар гына алып килсен, 65-ң олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Кешелекле, сабыр, түземле син, мәрхәмәтле дуска, туганга, туганнарың барысы сине хөрмәт итә, киң күңелле кеше булганга. Еллар үтә диеп борчылма син. Еллар үтү бер ни түгел ул. Сау сәламәт булып озак яшәү үзе бәхет, үзе шатлык ул. Әни, Ходай сиңа тыныч тормыш бирсен, балалардан күрсен игелек. Халал кешең белән гомер иттең, бәхетләрең булсын гомерлек. Хөрмәтле Фатыма Саитовна, якыннарыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылабыз һәм бары сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Şadlıklı tuğan ekening, Ko'yashning bütün nurlарын әйтерсең җыйган кенең. Туган кенең белән котлый дусларың, туганнарың, һаман кояш
başın koytırады. Туган кенеңі білен көтлі дусларың, туғаннарың. Хаман кыяшта бал күйсің, асыл яқты нұрларың. Кыяшта яқты бал күйсің, асырлы нұрлар сибеп. Синің матыр кеше юқтыр, ирке бәхітлі бұйек. Кыяшта яқты бал күйсің, асырлы нұрлар сибеп. Синің матыр кеше юқтыр, ирке бәхітлі бұйек. Şadlıklı